Барча мактау данлаулар Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһы Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас, ә кемне адаштырса, аны беркем дә туры юлга, һидаяткә бастырмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер илаһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк. Ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйтенә якыннарына, аның сәхабәләренә, тәбигыннәргә һәм аларның юлын дәвам итүчеләргә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтләре булса иде. Аллаһы Тәгалә безгә санап бетерә алмаслык күп нигъмәтләр биргән. Бу хакта Раббыбыз Ибраһим сүрәсендә болай дигән, Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Ва ин тәгудду ни'маталлаһи ла тухсуһа, иннал инсана лазалумун каффар. Әгәр Аллаһы Тәгаләнең сезгә биргән нигъмәтләрен санасагыз, һич тә санап бетерә алмассыз. Чынлыкта, кеше гөнаһ кылып һәм нигъмәтләргә шөкер итмичә, үзенә күп золым итүче һәм нигъмәтләрне танымыйча көферлек кылучы. Иң олы нигъмәтләрдән иманда булып бер Аллаһка гыйбадәт кылу. Янә олы нигъмәтләрдән Ватаныбыздагы тынычлык һәм иминлек. Моның капма-каршысы һәр көн үзеңнең җаның, гаиләң, балаларың, туганнарың, малың өчен куркып яшәү. Әгәр ислам тарихына игътибар итсәк, әүвәлге мосылманнар Мәккәдә нәкъ шушы халәттә көн күргәннәр. Аллаһы Тәгалә аларның хәлләрен тасвирлап болай дигән, Вәзкуру из әнтум калилун мустадъафуна фил арды тахафуна ан ятахаттафакумун насу фаавакум ва айядакум ва айядакум бинасрихи ва разакакум минат таййибати ләалләкум тәшкурун. Әй иман китерүчеләр! Мәккә мөшрикләре арасында яшәгән вакытта аз һәм көчсез булуыгызны исегезгә төшерегез. Ул вакытта кешеләр, ягъни мөшрикләр сезне тотып алыр дип курка идегез. Һәм Аллаһы Тәгалә сезгә сыеныр урын бирде, ягъни сез Мәдинәгә һиҗрәт кылдыгыз, анда күченеп китеп тора башладыгыз. Янә ул сезне аз булсагыз да Бәдер сугышында үз ярдәме белән ныгытты һәм хәләл вә яхшы ризыклар белән ризыкландырды. Бу нигъмәтләр сез шөкер итсен өчен бирелде. Без дә бүгенге көндә тынычлыкта һәм иминлектә гомер итәбез, ризыкка мохтаҗлык кичермибез. Тырышкан кеше муллыкта, байлыкта яшәп нигъмәтләнә. Мәгәр илебез тарихында төрле очырлар булды, дин тотучыларга да кысынкылык, эзәрлекләүләр аша үтергә туры килде. Бүген, әлхәмдүлилләһ, андый проблемалар юк. Һәр теләгән кеше мәчеткә йөри ала. Дини дәресләр өйрәнә ала. Бу нигъмәтләр өчен без Аллаһы Тәгаләгә шөкер итергә тиешбез. Тынычлык, иминлек нигъмәтен Раббыбыз Корәйш кабиләсенә дә биргән иде. Коръәндә бу хакта Корәйш сүрәсе бар. Аллаһы Тәгалә әйткән, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, лиилафи Курайш, илафихим рихләтәш-шитаи вас-сайф. Фәлиәбуду рабба һазал бәйт, әлләзи ат'амаһум мин җу'ин ва аманахум мин хауф. Корайш кабиләсенең берләшеп иминлектә яшәүләре өчен, берләшеп иминлектә кышын Йәмәнгә һәм җәен Шамга, Сириягә сәфәр кылулары өчен. Бу ике аять Корайш кабиләсенә бирелгән нигъмәтләрне бәян иткән. Аннары Аллаһы Тәгалә әйткән, Шулай булгач, санап кителгән нигъмәтләргә шөкер итеп, бу йортның, ягъни Кәгъбәтуллаһның Раббысына гыйбадәт кылыгыз. Ул Аллаһы Тәгалә аларны ачлыктан коткарып, тук кылды һәм һәртөрле куркынычтан имин кылды. Мәшһүр тәфсир кылучы галим Фәхретдин әр-Рази аятьнең тәфсирендә әйткән, Белегез ки, нигъмәтләр ике төрле була. Беренчесе, зарардан котылу. Зарардан котылу турында Аллаһы Тәгалә Фил сүрәсендә бәян иткән. Ничек Аллаһ Эфиопия патшасы тарафыннан куелган Йәмән әмире Абраханың 60 мең сугышчыдан һәм унлап филдән торган гаскәрен юкка чыгарды. Зарардан котылу борынгырак, шуның өчен дә галимнәр зарардан котылу кешегә ваҗиб, тиешле диделәр. Икенчесе, файда килү. Бу хакта Аллаһы Тәгалә Корәйш сүрәсендә бәян кылды. Галимнәр файда килү өчен тырышу ваҗиб, тиешле түгел дип баралар. Шушы ике олы нигъмәт Корәйш кабиләсенә бирелде һәм аларга шөкер итеп, Раббыларына гыйбадәт кылырга боерылды. Кайбер тафсир, тәфсир галимнәре әйткәннәр, Мәккә әһелләре сәүдәгәрләр иде. Алар кышын да, җәен дә сәүдә өчен сәфәрдә йөрделәр. Бу вакытта гарәп кабиләләре бер-берсе белән тыныш, тыныч яшәмәсәләр дә, беркем дә аларга һөҗүм итмәде. Чөнки корәйшләр гарәпләр өчен харам, харам җир саналган Мәккәдә яши иделәр. Мәккәне олылау сәбәпле, анда торучы корәешлеләргә дә явызлык кылмыйлар иде. Бу сүрәдә Аллаһы Тәгалә Корәйш кабиләсен шушы нигъмәтләргә игътибар итеп, Раббылары Аллаһка шөкер итергә һәм Аңа гыйбадәт кылырга чакырды. Тынычлык вә иминлек нигъмәте белән бер рәттән Мәккә әһелләре ачлыктан да интекмәделәр. Мәккә халкына бирелгән нигъмәтләр исә Ибраһим алейһиссәлам догасының җимешедер. Раббыбыз бу хакта әйткән: Вайда кала Ибраһим рабби иҗ'ал һаза баладан амина варзук әһләһу минәс-самарати ман амана минһум биллаһи вал яумил ахир. قال وما كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير Эй Мөхәммәд алейхиссәлам, һәм мөшрикләрнең исләренә төшер шул вакытны. Ибраһим алейхиссәлам әйтте: Эй Раббым, бу Мәккә шәһәрен имин кыл һәм Аллаһка вә ахирәт көненә ышанучыларны төрле җимешләр белән ризыкландыр. Аллаһы Тәгалә әйтте, Кәфер булганнарын да ризыкландырырмын, ләкин мин аларны аз гына, ягъни дөньяда гына файдаландырырмын, соңра аларны ахирәттә ут газабына көчләп кертермен. Бу нинди яман кайтачак урындыр! Иминлек һәм ризык булу дөнья нигъмәтләренең асылын тәшкил итә. Алар белән җан тынычлыгына вә күңел рәхәтлегенә ирешеп була. Иминлек һәм ризыкка иман белән гыйбадәт өстәлсә, ике дөнья бәхетенә ирештең дигән сүз. Һидаятта булыр өчен иман вә бер Аллаһка гына гыйбадәт кирәк. Коръәндә бу хакта болай диелгән, Әлләзина аману ва лам ялбису иманахум бизулмин улаика лахумул амн лахумул амн ва хум муһтадун. Иман китереп тә иманнарын золымлык эшләре белән капламаганнар, Мона аларга Аллаһ газабыннан иминлек булыр һәм алар туры юлдан барырлар. Имам Әхмәдтә риваять ителгәнчә, бу аять сәхабәләргә авыр булган. Мөхәммәд алейһиссәламгә, Эй Расулуллаһ, безнең кайсыбыз үзенә золым итмиме соң, золым итми соң, дигәннәр. Пәйгамбәр алейһиссәлам, бу аятьнең мәгънәсе сез уйлаганча түгел, бәлки Локман улына Я бунайя ла тушрик биллаһ, иннә ширкә ла зулмун азыйм. Әй улым, Аллаһка ширек кылма, ширек ул зур золым дип әйтүе кебек. Чынлыкта бу ширек дигән. Кем тынычлыкта, иминлектә яши, бу кеше дөньяда бик тә мөһим нәрсәгә ия булды дигән сүз. Әт-Тирмизидә, Ибн Мәҗәдә, Гобәйдулла ибн Мухсин радыяллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән: Мән асбаха минкум аминан фи сирбихи, муафан фи җәсәдихи, индәһу куту яумихи, фәкәәннәмә хизәт ләһүд дөнья. Кем иртән тыныч күңел белән торса, тәне сәламәт булса, ашарга көндәлек ризыгы булса, аңа бөтен дөнья бирелгән кебек булыр. Иминлекнең юкка чыгуы, кешенең җанына куркыныч янау иң олы фетнәләрдән. Пәйгамбәребез алейһиссәлам сәхабәләренә фетнәләрдән сыенырга, Аллаһы Тәгаләдән ярдәм сорарга кушкан. Һәм нәгуду һәм тәгавваду биллаһи минәл фитәни мә заһара минһа вә мә батан. Ачык вә яшерен фетнәләрдән Аллаһка сыеныгыз дигән. Һәм сәхабәләр нәгуду биллаһи минәл фитәни мә заһара минһа вә мә батан. Ачык вә яшерен фетнәләрдән Аллаһка сыенабыз дигәннәр. Бу хадис Сахих Мөслимдә Зәйд ибн Сәбит радыяллаһу анһудан риваять кылынган. Шуның өчен дә сәхабәләр үз ватаннарында фетнә килеп чыгуыннан курктылар. Хөзәйфә ибн аль-Яман радыяллаһу анһу әйткән: "Без Гомәргә ибн Гомәр, без Гомәр ибн аль-Хаттаб янына иңдек. Без Гомәр ибн аль-Хаттаб янында идек. Гомәр, "Әйюкум сәми'a Расулаллаһи саллаллаһу алейһи вә сәлләмә ядкуру аль-фитан?" Сезнең кайсыгыз Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең фитнәләр турында сөйләгәнен ишеткәнегез бар диде. Кешеләр нахну сәми'наху. Без ишеттек, диделәр. Гомәр алардан, Ләгалләкүм тәгънуна фитнәтәр-раҗули фи әһлиһи вә җариһи. Сез, мөгаен, кешеләрнең гаиләсе һәм күршесе белән булган фетнәсен күз алдында тотасыздыр, дип сорады. Тегеләр, Әҗәл, әйе, дип җавапладылар. Гомәр ибн әл-Хаттаб сүзен дәвам итте. Тилкә тукаффируха ас-салату вас-сияму вас-садакату, вәләкин әйюкум сәми'а ан-нәбийя саллаллаһу алейһи вә сәлләм ядкуру аль-фитана аллати тамуҗу мәүҗ аль-бахр. Ул фитнәнең гөнаһын намаз, ураза, садака җуя, ләкин кем пәйгамбәр алейһиссәламнең диңгез дулкыннары кебек күтәрелгән, купкан фитнәләр хакында ишеткәне бар? Хәдисне риваять кылучы Хөзәйфә радыяллаһу анһу әйткән, Шул чак кешеләр тынып калдылар һәм мин шунда әнә, мин беләм дидем. Хөзәйфә әйткән, Мин ишеттем Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушы сүзләрне әйткәнен. Фетнәләр кешенең күңеленә юкә чыбыкларыннан ясалган чыпта кебек чыбык-чыбык бер-бер артлы килер. Кемнең күңелен фетнә җәлеп итсә, аның кальбенә кара нокта куелыр. Кемнең күңеле фетнәне инкарь итсә, аның кальбенә ак нокта куелыр. Хәтта ике төрле калеб йөрәк булыр. Бер кешедә кер тотмаган шома таш кебек ак, чиста, саф йөрәк булыр. Аңа җир вә күкләр торганча кадәр фетнә зарар итмәс. Икенчесе кара, кара-соры, түңкәртелгән йөзтүбән капланган савыт кебек йөрәк булыр. Ул яхшылыкны белмәс, бозыклыкны инкарь итмәс, иллә мәгәр үзенең нәфсе теләкләренә генә иярер. Хөзәйфә әйткән, Мин аңа, Гомәргә, Синең белән аның, ягъни фетнә арасында бикләнгән капка бар, ул ватылырга тора, дидем. Гомәр, Ул ватылырмы? Җәһәтрәк җавап бир. Әгәр ачылса, аны киредән төзәтеп булыр иде, дип әйткән. Хөзәйфә әйткән, Юк, ул ишек ватылачак. Ул ишек үтереләчәк яки үләчәк ир кеше. Ягъни Гомәр фетнәләрне тотып торучы капка булган. Аның вафатыннан соң фетнәләр бер-бер артлы килә башладылар һәм бүген дә дәвам итәләр. Бу, бу хәдис Сахих Мөслимдә һәм Сахих әл-Бохарида риваять кылынган. Раббыбызның нигъмәтләренә шөкер итү, ул Аллаһы Тәгалә риза булган һәм яраткан гамәлләр кылудан. Ул кушканнарны үтәүдән, тыйганыннан тыелудан һәм пәйгамбәребез галәйһиссәламгә иярүдән гыйбарәт. Аллаһы Тәгалә барчаларыбызга да туры юлдан барырга, фетнәләрдән ерак булырга насыйп әйләсен. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннаху һувал гафурур рахим ас-самиуд дуа.